Boyim butur olib ketganda sening vaqting kelar. Yongan yulduzlar orasida eng yoqtisi sen yana yulduz. Yongan yulduzlar yoqtisida eng yoqtisi sen yana yulduz. Исәнмесез, сез TMTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карыйсыз. Минем исемем Гөлназ Сәфәрова. Зур кастинг артта калды. Хәзер безнең конкурсантларыбыз 3 командага бүленеп үзләренең остазларын тапты. Алда аларны тагын бер сынау, сайлап алу этабы көтә. Әлеге сынауны узган конкурсантларның бары тик яртысы гына алга таба узачак. Яртысы Яңа йолдыз проекты белән саубулашырга мәҗбүр булачак. Яңа юлдыз. Сезнең командада мин күрәмме? Егетләр бик аз. Егетләр, сезне аша күтәреп кенә йөрәчәкләр. Остазыгыз ул ишек артында. Ул хәзер әлеге бүлмәгә керәчәк. Ниндер фаразлар бармы? Шул булачак, бу булачак дип. Сез инде аңладыгыз. Остаз ул жюри әгъзалары составыннан түгел. Гүзәл Разова белән Илдар Хакимов дигән. Гүзәл Разова, Илдар Хакимов дигән бар безнең вариант. Зәйнәп дигән вариант бар. Элвин Грей дигән вариант бар. Кызлар телиләр аның булуын, әйме? Шулай басканы Элвин Грей. Димәк, бөтен игътибар әлеге ишеккә. Остаз керә! Татарстанның атказанган артисты Алина Шәрифҗанова. Сәлам Гөлназ. Сәлам. Балалар. Егетләр, балаларым. Барыгызга да әлбәттә беренче чиратта мин җиңүгә генә түгел, менә шушы бөек проектларда катнашасыз икән, әмма шуңа күрә һәрберегезне катлыйм. Менә шундый мөмкинчелекләр бар, балалар. Без сезнең белән җырлаячакбыз да. Просто менә бүгенге көндә андый мөмкинчелекләр һәр кешедә юк. Сездә бар. Шуңа күрә без бергә, без көчле һәм без җиңәргә тиеш. Яңа юлдыз. Очень рада видеть вас всех сейчас, именно вас. Меня зовут Зоя Бабкина, я музыкальный продюсер проекта «Яңа йолдыз». Поэтому вас всех я знаю. На кастинге 3 или 4 человека показали 70% того, что они могут. Остальные даже 50% не показали. Потому что я вас знаю. И мне бы хотелось, чтобы вы себя проявили. Поэтому сегодня мой мастер-класс направлен на то, чтобы включить все ваши ресурсы. Все ресурсы, которые у вас есть. Чтобы вы об этом подумали, вспомнили. Я умею вот это, я умею вот это, и еще вот это я могу, и еще вот это я могу. И на голове стоять, и прыгать колесом, там, и все что угодно. И петь красиво. Понимаете? Вы должны включить максимум своих возможностей. Шанс только один. Мы взяли мяч, представили, что у нас мяч, и как будто мы его бросили. И еще сверху. Вы все уникальные, поэтому вы здесь. Песня – это пластилин, ребят. Либо мы умеем лепить, либо мы лепим какие-то странные фигурки, понимаете? Песня – это пластилин. Из любой песни можно сделать конкурсную песню. Поверьте мне, из любой песни можно сделать потрясающую вещь. Даже если в траве сидел кузнечик. У нас есть 3 команды.
которые сейчас должны исполнить песню «Уфтанма» в уникальном варианте, в собственном варианте. У вас есть 3 минуты, чтобы посовещаться, что вы сделаете с этой песней. У всех были классные варианты, но вы услышали, что из одной песни можно сделать много вариантов. Это только маленькие небольшие варианты. Но самое главное, не потерять и не испортить песню. Не то, чтобы показать себя, да, а не испортить. Сделать очень красивый номер. Пропустить эту песню через себя. Внести в эту песню свое. Прожить эту песню. Теперь представили своего самого близкого человека. Поставили его перед собой и, глядя ему в глаза, вы сейчас будете петь эту песню. Говорить те слова, эмоции, которые мы хотим сказать в этой песне, конкретной ситуации, конкретному человеку. Вы все уникальные. Сохраните свою уникальность и покажите ее. Яңа йолдыз. Әйдәгез беренче команданы яныбызга чакырыйк. Алина Шәрипҗанова командасы. Егетләр, кызлар, килегез. Килегез. Егетләр, кызлар, сезнең кәефләрегез бик яхшы. Сез беләсезме, сезнең менә бу ярты команда кызганычка каршы төшеп калачак. Яңа йолдыз проекты белән саубуллашачак. Беләбез. Беләбез. Алина Шәрипҗанова әлеге команданың остазы. Һәм ул сезне монда көч биреп торырга дип, сезнең белән бергә булырга дип, әлбәттә, бүген килде. Алина, рәхимит. Сәлем. Барчагызга сәлем, Гөлназ, сәлем. Алина, сәлем. Алина, каушау бармы? Бу бит синең балаларың, синең команда. Әлбәттә, минем җимешләрем, минем матурларым. Әлбәттә, изгенә дулкынлану хисләре дә бар. Әмма дә ләкин без әзер. Без әзерләнеп чыгабыз инде шуңа күрә. Алина, менә Җиңәргә тырышабыз. Җиңәргә тырышабыз. Ләкин бар сездә кызганычка каршы алдагы турга узмаячак, име? Менә синең холкыңны мин беләм, син тыныч холыклы, ләкин әгәр дә сиңа тисәләр, әгәр дә сиңа нәрсәдер ошамаса, син ул кешегә алт итеп үзеңнең сүзеңне әйтә аласың. Жюри әгъзаларының нәтиҗәләре сиңа ошамаса, әйткән сүзләре ошамаса, син егетләр һәм кызлар өчен тавыш куптара алачаксыңмы? Без жюри белән сөйләшәчәкбез. Сөйләшәчәкбез, бу ничек син? Чөнки үземнең фикерем дә бар. Һәр кеше турында мин инде үземнең фикерләрем инде бар, шуңа күрә бер-ике сүз миңа әйтә алам жюригә. Озын-озак сөйләштереп тормыйбыз, име? Без күрәбез, егетләр, кызлар барысы да каушый, алар дулкынлана, аларның энергияларын алын, без бөтен энергиялары, бөтен көчләре сәхнәдә чыгыш ясауга китсен. Кызлар, егетләр, уңышлар, Алина, синең командага уңышлар. Бу проектта парлашкан конкурсантларга бәя бирүче жюри әгъзалары һаман шул ук. Әйдәгез, исемнәрен искә төшерик. Лина Арифуллина, танылган режиссер, продюсер, бик күп телевизион проектлар авторы. Аның проектлары СТС зажигает суперзвезду, Сюрквижн, Фабрика звезд һәм башкалар. Эльмира Калимуллина, Голос телевизион проекты финалисты, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Әнвәр Нургалиев, Башкортстанның халык, Татарстанның атказанган артисты. Айдар Галимов, Татарстанның һәм Башкортстанның халык артисты. Зөлфәт Хаким, халык язучысы, танылган драматург. Татар эстрадасына яңа агым,
яңа стиль алып кергән автор башкаручы. Жюри әгъзалары һәм проектның продюсерлары катнашучыларны парлаштырды. Ассызыклап әйтәм, дуэтка берләштермәде, парлаштырды. Ягъни алар бергә җырламаячаклар. Алар бер үк җырны икесе ике төрле итеп башкарачак. Кайсысыныкы уңышлырак булыр, без барысын да күзәттербез һәм күрербез. Егетләр, кызлар, сәхнәгә чыгарга мизгел җитә. Хәзер безнең иң беренче чыгыш ясыйлар. Шундый матур кызлар. Света, Закария кызлары. Мин әлбәттә сезнең белән, сез моны белеп чыгыгыз, рәхәтләнеп җырлагыз, бәреп, бүтән җанны китереп, менә шулай жюрига күзләргә карап, монысы онытмагыз, яме? Син менә модай балын, матур иттереп, инде куллар син кулларыңны хәтле матур. Әйе, җырлагыз рәхәтләнеп, мин сезнең белән. Аллага тапшырып киттек. Әйдәгез. Min ol kile Sin de mineke Yüreğim tek sina Onu kabul et, kabul et Ötesinde yokma iken yanlarına min baram Tezrek ışıp barır ışın Seyüden kanat alam Seyüden kanat alam Min ol kirem Sinde mineket yüreğim tiksina Onu kabul et Min ol kirem Sinde mineket yüreğim tiksina Onu kabul et, kabul et Yüreğim tiksina Onu kabul et, kabul et Onu kabul et Min ol kilem, sin minneket, yüreğim tik sina, biraz sabır et. Min ol kilem, sin minneket, yüreğim tik sina, onu kabul et, kabul et. Onu kabul et. Күзәлгәрем сине күктән Синдән миңа каршы чыксаң тизрәк килеп җитәрмен Min ol kilem, sin mini küt. Min ol kilem, sin mini küt. Sin mini küt, sin mini küt. Min ol kilem, sin mini küt. Min ol kilem, sin mini küt. Sin mini küt, sin mini küt. Min ol kilem, sin mini küt. Yüreğim tik sina, onu kabul et, kabul et. Безнең кызлар, безнең конкурсантлар, сул ягымда Светлана, уң ягымда Закария һәм алар сезгә Алина Әхмәтшина репертуарыннан Йөрәгем сиңа дип исемләнгән җырны башкардылар. Икесе ике төрле итеп башкарды. Сезнең фикерләр, хөрмәтле жюри әгъзалары. Айдар? Безнең көнебез тагын бик матур башлана. Шулай дәвам итсен иде. Рәхмәт кызлар. Шушы көнне шулай матурлап җибәргәнегез өчен. Эльмира? Мин? Син дип кычкырып куйдың хәтта. Дип кычкырдым. Беренчедән бик зур рәхмәт сезгә әйтәсем килә. Сезнең дә вариантларыгыз миңа ошады. Кастан чыкты. Әмма дә ләкин вокал буенча әлбәттә Закария
иң югары дәрәҗәдә. Сез үзегезне ишетмәдегезме әллә беренче теге 8 тактны җырлаганда дулкынландыгызмы әллә? Шуңа күрә фальш ноталар булды. Кызганыч. Лина. Конечно, вам тяжело. Да, во-первых, это прекрасная история, то, что сейчас в дуэте соревнуются совершенно разные направления, разная поведенческая культура артиста. Это очень здорово, это хорошо стимулирует друг друга, на самом деле. Понятно, что у вас более выигрышная ситуация и музыкальная. Вам, конечно, надо было чуть-чуть все-таки... Знаете, вы сами по себе были немножко очень тяжелые. Вы старались сделать и работать легко, жеманничая, кокетничая, какие-то движения делать, но в целом пока все было тяжеловато. То есть, может быть, надо было просто абсолютно другую тактику выбрать. Стоять на месте и нам как-то так работать другой энергией. Ну, просто получилось немножко, они более живые и уже в таком танцевальном моменте таком, да, они как бы хорошо себя чувствуют. А для вас это было немножко тяжеловато, это смотрелось прям реально тяжело. Миңа менә көн шулай матур башланып китте, айдарып әйтмешсең, чөнки кызлар алар безнең тормышны дөньяны матурлыйлар. Светлана ялт итеп ак киемдә чыкты елмаеп. Ну, әз генә елмаюың, бәлки беренче чыгыш булгач әз генә җитеп бетмәгәндер елмаю. Ну, беренче чыгу аның бер ни дә юк. Ну, чынлап та минем күңелгә бик ошады. Ә инде кызлар Закария, ну, алар уже артистлар. Шуңа күрә, ну, теге язгы кояш кебек шундый кайф бирдегез. Монда ике вариант, ничектер миңа теге юморы белән шакмаклыны чагыштырып, кайсы яхшырак дигән сыманрак килеп чыкты. Менә Светлана чыкты, аның сәхнәдә үзен теге органик рәвештә тотуы бик матур, бик әйбәт. Әлбәттә, теге фальш дигән сүзне мен кулланасы килми, чөнки фальш ямьсез сүз. Ул җырлый торган кешене бәяләгәндә фальш дигән сүзне минемчә бөтенләй кулланырга кирәк түгел. Ну, детонирование дип әйтергә мөмкин. Бу очракта мен теге калкшау аркасында тотрыксызлыгырак килеп чыкты. Әмма ул бик сәхнәдә бик матур күренергә тиеш ул кыз Светлана. Бу ягымда Закария, бу ягымда Светлана. Аларның берсе безнең проект белән хәзер саубуллашачак. Бәлки кызлар шулай да булырга мөмкин. Ике катнашучы да үтәргә мөмкин алга таба. Яисә киресенчә икесе дә төшеп калырга да мөмкин. Барысы да сездән тора жюри әгъзалары. Тавыш бирә башлыйбыз. Кайсысы өчен сезнең тавышыгыз? Айдар. Мен Светланаға рахмет айтам, зор эшләнгән, рахмет Светлана. Шулай да тавышымны Закариягә бирәм. Рахмет. Мин мөмкинлек Закария төркеменә бирәм. Лина. Я даю шанс Закария. Инде 3 кеше Закария төркеменә тавыш бирде. Әнвәр. Мин за смелость Светланага мөмкинчелек бирәм. 3-кә бер әлегә. Мин дә Светланага бирәм мөмкинлек. Әйе, Светланага шулай көч истесе килә, шулай бит. Светлана, без сиңа уңышлар телибез. Син молодец. Нык булдың. Турларны уздың. Бу әле сиңа нукта кую дигән сүз түгел, алдагы проектларда Алла берсе очрашырбыз. Canapayım. Eferin kızlar. Eferin. Yiğitler. Sizin şiratınız җитте. Әйдәгез, bütün көчне күрсәтеп, мин сезгә ышанам. 1, 2, 3, кулыгызда көч. Мин сезнең белән киттек. Unutulgan kibik bulasında Sin nigedir salkan kışlarda Kütmegende iske düşesen Taşkın bulup yarsu yazılarda Unutul
қызлары бізге қайтқанда ұнытылған кебек буласаң да сар яфрак жерге ятқанда көңілімде қабат янарасан қыр қызлары бізге қайтқанда Unutulgan kebek bulasın da Yağmur damşıları damğanıda Yüreğimde istelikler Sandık aşılı doğuna rotkanıda Unutulgan kebek bulasın da Sar yaprak jirge yatqanda Pulsatsiyasi yo'qoldi. Ayda endi jonim, ayda. Uyan, uyan, uyan. Narasın Qızları bizge qaytqanida Unutulgan kebek bulasın da Sar yaprak jirge yatqanda Ko'nglimde xabar yanarasın Qir qizlari bizge qaytqanda Qir qizlari bizge qaytqanda Рәхмәт, егетләр, басыгыз сәхнәбез түренә. Минем уң ягымда Илшат, сол ягымда Зөфәр. Икесе дә алар Ришат Фазлы Әхмәтов репертуарыннан җыр башкарды. Ришат аны гомумән икенче төрле итеп җырлый, егетләр икенче төрле итеп тәкъдим итте. Сезнең фикерләрегез, Зөлфәт әфәнде, сездән башлыйбыз. Менә ниһаять миңа ничектер рәхәт булды тыңлавы, ник алай дип әйтәм. Сүзләрен, менә барлык сүзләрен дәген аңлап утырдым рәхәтләнеп. Башкару икесенең дәген бик яхшы, әлбәттә Илшатның тембры байрак, тавышының, әмма Зөфәрнең аның нидер подача ничек бәлки шак кына өстенрәктер. Икесен дә рәхәтләнеп тыңлап утырдым. Әнвәр? Миңа икесе дә ошады. Бик шугалык беренче турдан шулай үскәннәр егетләр, ялт итеп торалар. Яшьлек үзе матур, икесен дә матур җырлыйлар. Мин чыннан да миндә таймбры берсе-берсеннән калышмый. Миңа ошады инде, мин концертта утырган кебек утырдым. Игътибар иттегезме, Зөфәр кастингта гомумән катып калган кеше кебек иде. Менә монда ул селкенә башлады, аңа җан керде. Лина? Это разные. Вы разные абсолютно, но у меня было ощущение, что это такой специальный номер, так и надо, чтобы сначала вышел один, потом вышел другой. У меня не было ощущения конкурсного состояния. И единственное, к вам обоим просьба, вы очень близко подходите к нам. Вот мне очень хочется, чтобы это было подальше, и тогда у вас будет больше вот туда, тем зрителям в вашем будущем. Вы как-то старались за нас цепляться, искали нашу реакцию, причем это было обоих. Если это было все было подальше, вот это просто как пожелание. Сейчас это сработало неплохо. Илмира, күрәбез, син кулларыңны уасың, синең нәрсәдер борчый кебек, икеләнәсең кебек. Мин икеләнәм, чөнки икесе дә бик көчле, әмма дә ләкин вокал буенча мин шундый менә кайгырдым, Зөлфәт. Искиткеч тавышың, но нишләп син ишетмисең, ниндидер интонациядә беренче, тоже менә беренче 8 такт. Сезнең Илшат вокал буенча вообще бернинди дә сорауларым юк. Илмира, келишем вокал буенча, шуннан Илшат сөздә юк. Икегез дә беләм, икегез дә шундай фактура,
артистическая фактура сәхнәгә бүгеннән чыгып була. Вакытны бушка үткәрмәгән сигетләр молодцы. Мына Алинага да рәхмәт. Зур эшләнгән. Зөфәр бар күңел кылларын ныграк тибрәттең. Тугангаем рәхмәт. Әллә яшь барайындай, әллә сентиментальный әйләнеп барам, бераз камок менә монда килде. Бу бик зур нәрсә. Менә тамашачы шулай утырса, шулай барып җитәр иде синең шушы бәлки ниндер каушаулар, ниндер яңгылышлар, но эмоциональ яктан син бу җырны җиткердең тегендә залга. Барып җитте, теге 22нче рәттәге апага да барып җитте бу җыр. Зөфәр, Илшат, кайсы алдагы турга узар, кайсы төшеп калыр, бәлки икесе дә әлеге проектта калыр. Жюри әгъзалары тавыш бирә башлый. Зөлфәт әфәнде. Илшатка мөмкинлек бирәм мин. Әнвәр. Мин Зөлфәткә бирәм мөмкинчелек. Бергә бер. Эльмира. Мин белмим нәрсә эшләргә. Вокал буенча Илшат. 2-гә 1 Айдар. Зөфәр. 2-гә 2. Лина, у вас решающий голос. Но судя по тому, как мои коллеги рассуждали, я уже поняла, что как-то вы все очень свои приоритеты четко обозначили. И знаете, я не хочу подводить моих коллег, потому что здесь сейчас четко 2 на 2. Я предлагаю внести альтернативное решение. Оставить обоих. Да? Вы согласны со мной? Рәхмәт бик зур. Егетләр бер-берсенә бик нык ышанган иде. Алар кайсыгыз үтер икән дип сорагач, мин анда ишек янында икебез дә дигән кебегрәк әйттеләр. Алар үзләренә бик ышанган иде. Аларның үзара теләктәшлек күренеп тора. Алар дуслар бит хәзер. Күренеп тора. Молодцы. Илүзә, дулкынланасын дип күрәм. Безнең монда икенче катнашучы юк бүген. Гөлшат ширләп ята. Аңа да сәламәтлек телибез. Әмма син бик дулкынлама, чөнки синең белән бергә мин барам. Әйдә киттек. Жюри әгъзалары, сез күреп торасыз, сул ягымда минем бернинди катнашучы да юк. Ә монда Гөлшат исемле кыз булырга тиеш иде. Ләкин ул кызганычка каршы авырып китте. Илүзә бүген бер үзе генә чыгыш ясамады. Аның янәшәсендә остазы, Татарстан Республикасының атказанган артисты Алина Шәрифҗанова. Алина Илүзәне үзен генә калдырмаска дип аның белән сәхнәгә чыкты. Сезнең фикерләрегез нәрсә диярсез, Айдар? Мин конкурсның
Беренче башлангыч шунда ук әйткән идем, иллюзия инде ул сәхнә өчен туган бала. Сүздә юк. Ул инде бу конкурста җиңсә дә, җиңмәсә дә, артыган барса, бармаса да бар, сәнгатьтән сәхнәдән читкә китә алмастыр дип уйлыйм инде. Шуңа уңышлар бар тик дилем. Мин инде юк, әле вердиктны әйтә алмыйм, шулай да киләчәктә ала берсә ак юллар гына теләп, уңышлар теләп каласым килә. Җыр турында, репертуар турында белмим, бәлки ниндидер башка җырда син икенче төрлерәк күренә алыр идең дип кенә уйлап куйдым. Бу ничектер традиционрак җыр, монда син үзеңнең бөтен мөмкинлекләрне күрсәтә алмадың кебек кенә булып тоелды. Илүзә әле генә Илмира Нәгыймова репертуарыннан аңларсыңмы дип исемләнгән җырны башкарды. Илмира, синең фикрең? Мин менә белмим, Алина чыккач булыштымы юкмы? Чөнки Алина сүзләрендә белмәгәч, үз тавышы белән мине менә просто ниндидер икенче дөньяга күмеп алды. Һәм мин сезне әлбәттә тавышыгыз матур, теге вокал буенча, мелизматика буенча миңа нишләптер минем менә җаныма кермәде. Илүзәне ишетә алмадың син, әйме? Лина? Конечно, помимо таланта есть еще и воля, потому что узнав о том, что ваша, так сказать, как даже не знаю назвать, с кем вы боретесь в дуэте, она заболела по весьма веским причинам, нужно, видимо, собраться было, вы собрались, и, конечно, я безмерно благодарна вашей наставнице Алине, вы, конечно, прекрасны. Может быть, даже не знать текст, но выйти и вокально поддержать. В этом было громадный какой-то такой человеческий, знаете, когда музыка уже не знает границ. Это очень сильное впечатление. Если говорить с точки зрения исполнения, все-таки было немножечко такое, знаете, ученическое. Вам спасла ваша наставница. Вы были достаточно, так сказать, средние, не было какого-то всплеска, не было какого-то, знаете, вот все было понятно уже, что вы сделаете. А мне хотелось какой-то такой непредсказуемости. Я думала, что вот эта ситуация вас просто перевернет, вы обозлитесь и сделаете еще круче. Это для вас могла бы быть большой ступенью внутренней, чтобы подняться. Но только благодаря вашей наставнице все это как-то образовалось в номер. Но, в принципе, у вас был хороший шанс выйти из зоны комфорта. Әнвәр, бик уйланып кына утырасың. Иллюзияны мин шынап өзем дә беләм бит, шынап та сәхнә өчен туган. Беренче чыкканда син икенче ялт итеп чыктың беренче турда. Шынап артистлар кебек, әле син шынап та укучылар кебек или курыктыңмы син нәрсәдәндер? Бәлки бунда звук та түгел. Мин сине дөресен әйткәндә бик даже танымадым бу елсы. Әтәгесендә син настоящий җырчы булып чыккан идең. Шуңа күрә куркырга кирәк, мине куркасың. Синең бөтен нәрсәң бар бит. Барсы да яхшы, тем более икенче тур рәхәтләнеп, тем более шундый наставница белән. Рәхмәт бик зур. Зөлфәт әфәнде. Менә Илюсәне барысы да сәхнә өчен туган диләр. Бәлки мин нәрсәнедер аңлап бетермимдер. Бәлки монда төп сәбәп җыр сайлаудадыр. Чөнки менә бу җыр белән нинди вокаль мөмкинлекләрне, нинди талантыңны ачып күрсәтергә мөмкин, мин аңламыйм. Бу теге без үскәндә пионер лагерында зур кастрюльдә кисел кайнаталар иде. Менә бүтән җырлар безнең эстрадагы соңгы вакытта менә шул киселне хәтерләтә. Ул однородный бер нәрсә, бер субстанция. Мин ни әйтергә дә белмим. Монда мин, чөнки мин менә бу җырны тыңлаганда мин аңламадым. Сәхнә өчен туган ул, ничек башкара ул, аның вокаль мөмкинлекләре ниндидер. Мине ничектер электрип алмады. Мин сезнең менә кыяфәтегезгә карап тавышыгызны ишетеп булай, мин уйлыйм төп сәбәп, төп минус менә шул җыр сайлаудадыр бәлки. Алина, син нәрсә әйтәрсең үзеңнең укучыңның чыгышы хакында? Әлбәттә, хәерле кич барчагызга да. Әлбәттә, җиңел булмады бу балага. Бүген чыгыш ясау өчен сиңа рәхмәт. Җан көчеңне күрсәтеп безнең жюрига һәм мин сиңа рәхмәт әйтәм ни өчен? Син барыбер җырлап чыктың, менә бөтен көчне җыеп, син җырлап чыктың.
Мин мәсәлән монда сюрприз буларак инде теге кемдер рояль вкустагы бар, кемдер баян вкустаг, мин дә шулай чыктым. Чөнки сезне күрәсем килгәндер. Барыгызны яратам, хөрмәт итәм һәм үтенечем бар. Бу балага инде шанс бирегез зинһар өчен. Минем гаебем юк, мин хәзер китәм. Всё. Алина әйткән иде, жюри әгъзалары белән сөйләшермен мин. Ничек тә булса ортак тел табарга тырышырмын дип, менә шушы булды ахрысы синең сөйләшүең име? Хәзер карыйбыз, Илүзә алга таба үтерме, юкмы сезнең фикерләрегез? Айдар. Инде Алина әйткән өчен генә түгел, инде Алина әйткән өчен генә түгел. Үземнең фикерем барыбер да Илүзәгә мин ниндидер шанс бирәсем килә, мөмкинчелек бирәсем килә. Мин шәхсән. Эльмира. Мин мөмкинлек бирмим. Лина. Я даю шанс. Мин мөмкинлек бирмим. 2-гә 2. Зөлфәт әфәнденең тавышы хәлиткеч. Мин мөмкинлек бирәм. Илүзә, тәбриклибез, күз яшьләре. Ул безнең алга таба үтә. Ә без чираттагы конкурсантларны тәкъдим итәбез. Рәхмәт сезгә. Барыгызга да рәхмәт. Алия, Булат, мин сезне котлыйм. Сез иң җаваплы хәзер чыгышны ясыйсыз. Чыгышыгызны без көтәбез. Бик. Яме? Әйдәгез, сезгә уңышлар телик. Безнең командага тагын бер җиңү алып кайтыгыз. Без сезне көтәбез. Сандуғаштан сирәгәндә моңлана минең кошым, минең кошым. Миннән ерак-еракларга киттемме әллә очып, әллә очып. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғаштай мин моңланам, син сөйклем кайларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гел айларда. Сандуғашым талларда менер едім айларға, айларға. Сені көтіп яна йөрәк қойларда, син қойларда, син қойларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гүл ойларда. Сандуғаштай мен моңланам, син сөйеклем қойларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гүл ойларда. Сандуғашым талларда, күзләрем гүл ойларда, ойларда. Күзләрем, күзләрем ойларда, ойларда.
яхшы. Булат, Алия, шулай ук үзара бик дус конкурсантлар, катнашучылар. Ләкин хәзер жюри әгъзалары бирегез белән саубуллашырга мөмкин. Әйдәгез башта фикерләрен тыңлап китик. Лена, давайте начнем с вас. Вы знаете, вы оба классные на самом деле, вы разные абсолютно, и мне и вы понравились, Булат, у вас очень хорошие такие вокальные штучки есть, интересные, прям реально такое какое-то прям даже фирменное звучание, может быть, чуть-чуть пока все сковано, пока вы, я имею в виду с точки зрения позиции тела и так далее, но, в принципе, перспектива прям она такая очевидная есть, но тембрально вы прям, закрыв глаза, я вас до сих пор помню, слышу, вы запоминаетесь, у вас хорошая история. Алия, моя дорогая, пора искать свой стиль. Я не понимаю вообще ваш внешний вид, у вас вокал шикарный. Да, вы позволяете себе делать все вокалом, да, там всякие мелизмы, скачки, все что угодно и разные техники. Но глядя на вас, честно, я не понимаю, что происходит, какая вы артистка, понимаете? Все-таки артист — это стиль. С этой короткой юбочкой, этими розовыми туфельками, я не понимаю. Вы еще так как-то жеманно все это делаете, я не понимаю. У вас такой жирный, извините за выражение, голос, вы такая солидная наверху здесь, а внизу все какое-то розовое, пинк и так далее. Сколько вам лет? 30. Ну, 30 лет, но мне кажется, с вашим вокалом все-таки стиль должен быть другой по одежде. Как-то я женщина, я не знаю, как скажут, потом у меня есть тут члены жюри мужчины, которые на это могут реагировать лучше. Но дело в том, что мне кажется, что вам нужно было к вашей вот такой интересной вокальной подаче этой песни, нужно было подобрать и ваш внешний вид. Сейчас это все не соответствует абсолютно, очень кричит, скажем так. Алия сейчас сетует, она говорит, мне поменяли наряд, у меня был другой наряд, и вот получилось. Алия, знаете что, сетовать можно, когда поезд ушел. Взяла, открыла рот и сказала, я хочу в этом платье. Понимаете? Вы имеете полное право, так как вам удобно. Вам же было неудобно. И я это чувствовала, у вас ножки были такие слабенькие. Вы же любите встать и нормально спеть. Я же помню ваш на кастинге. Конечно, вам нужна позиция другая. А вы сейчас такая маленькими мелкими жестиками работали, чуть-чуть согнувшись коленочки и ножки. Это все не ваше. Так вы можете открыть рот, мне это неудобно в конце концов. Имейте полное право. И, может быть, в этом и есть какая-то некая провокация со стороны организаторов на ваш характер. Менә Булатка каблук кидертә алмаганнар. Мәсәлән. Пока. Эльмира, менә чынлап та бик актуаль сорау. Сине телевизион проектларда киендергәндә, син үз сүзеңне әйтәдерме? Юк, мин моны кимим дип, мәсәлән. Әйтергә ярый идеме? Юк шул. Но миңа теге повезло дип әйтергә дә ярый, чөнки мин теге бик классик стильдә, шуңа күрә миңа булыштылар. Әмма дә ләкин менә беренче проектта минем дуэт та булды. Һәм миңа кыска итәкле күлмәкне кидергәндә мин үземне бик әйбәт хис итмәдем сәхнәдә. Шуңа күрә мин Алияне аңлыйм. Әмма дә ләкин проект һәм аның үз кагыйдәләре бар. Һәм вокал буенча менә нинди мәзәк икән. Син вокализларны күрсәткәндә, син бик үзеңне иркен итеп хис итәсең. Ә менә җырлаганда җырны нишләптер югалдың. Беренче моментта ниндидер вокаль аттракцион булды ул миңа. Мин көттем аны. Һәм менә контраст буенча Булат ниндидер бик органик сәхнәдә булды. Менә без, мин тәгәрәп киттем. Айдар. Ну, миңа кемнедер калдыру, кемнедер читтә калдыру кыенрак инде, сүз дә юк. Мин тагын шул яктан тәҗрибәдән чыгып, аларны тагын сәхнәгә куям, тагын тамашачылар алдына чыгарып бастырам. Анда бик мөһим һәр вакыт янып тору, һәр вакыт ниндидер эмоциялар, энергетика. Ул барып җитсә җитә, җитмәсә әллә нәрсә эшләсен, әллә үрле-кырлы сикер, ул барып җитми. Менә монда ул яктан мин кием ярайын, киемгә карамыйм, җитмәсә ул Алия ул үзе дә бик теләмәгән икән монда киемне. Мин ул ягына карам, миңа булай да ошыйсың, Алия, син бу киемдә дә нормально, стильно. Миңа шулай дип беләм. Так и должно быть дип уйладым мин. Менә Булат гафу ит, бөтен нәрсәдә бар, Булат бөтен нәрсәдә эшли,
хәрәкәтләр дә, ни дә, тавыш та, вокал ягы да камилрәк дип таптым мин. Ә менә күзләр бик янып бетмәгән кебек. Гафу итмә Булат. Ну менә күзләр белән чиктер син калмап ала алмассың кебек залны. Ә менә ул әйберләр барсы да Алиядә бар. Менә шулай дип әйтәм. Рәхмәт. Рәхмәт, Зөлфәт әфәнде, сездән дидер чагыштыру көтәбез. Монда чагыштырып торасы килми. Минем әйтәсе килә, икесенең дә генә вокаль мөмкинлекләре бик югары. Икесе дә генә ничектер зур уңышларга ирешергә мөмкин. Мин монда киемнәр тикшереп утырырга минем хакым да юк, минем вокалятым да юк. Икесенең дә генә менә владение голосым шәп. Миңа барыбер менә Алиянең тавышы ышандырырлык барып җитте ничектер. Ул менә нәкъ менә тавышы аның убедительныйрак миңа калса. Кием ул стиль, ул концертка әзерләнгәндә ул бит аны Алышынырга да алыш. Нинди концерт, нинди сверхзадача белән, нинди концерт куя ул. Аннан да тора бит стиль, нинди юнәлештә җырларга, патриотическийме, тегендиме, танцев. Зөлфәт әфәнде тавышын Алия сиңа бирер кебек тыела. Тавыш бирергә бераздан күчербез, башта Әнвәрнең фикерен тыңлабыз. Ну, Алия чыккач та миңа бик тә ошый синең киемең, үзең бик матурсың. Барысы да килешә. Нәрсә әйтәсем килә? Иң беренче мин бу күлмәк киемнек матур. Булат белән Бауман урамыннан җитәкләшеп кичкергән әйбәт. Иң беренче мин югалып калдым, җырлый башлагач, мин уже киемеңне күрмәдем. Даже синең тавышыңда мин Лили Букееваның да ниләрен ишеттем. Вокал бөтен нәрсәне бик каплый, даже күлмәктәнме син түгелме? Просто мин яшадым. Булат тоже на самом деле әзрәк күзләрең янмады. Менә чынлап та тавышының ниләре бар, харизматичность, иң мөһиме харизматичность. Шуңа күрә, икегез дә сез булдырасыз, Алла бирсә. Ты видишь, сколько занимает времени твое платье? Абсолютно, все про это сказали. Может быть, это была и задумка режиссеров, может быть. Әнвәр инде Булат белән парлаштырып та куйды, Бауман урамына барачаксыз дип, Алия кияүдә 2 баласы булуына карамастан. Мин бит белмәдем кияүдә икән, ул бит яшь. Парлашып чыгып китәрләрме алар, ләкин яки берсе калыр, берсе ташлап китәрен проектны хәзер беләбез. Приступаем к голосованию. Зөлфәт әфәнде. Алиягә бирә мөмкинлек. Әнвәр. Алиягә бирә мөмкинлек. Лина. Я даю шанс Алии. Эльмира. Безнең сәхнәдә Алина Шәрипҗанова бар инде, һәм безгә Алия дә кирәк. 4 тавыш, Айдар. 5. 5 тавыш, Алиягә. Булат, без синең белән сау булашабыз әлеге проект кысаларында. Алия, алга таба, рәхим ит. Сез MTV телеканалында музыкаль реалити-шоу «Яңа йолдыз» проектын карадыгыз. Киләсе атнада мин сезне чираттагы команда һәм чираттагы остаз белән таныштырачакмын. Анда безне гомумән яңа эмоцияләр һәм яңа хисләр көтә. Ә бүгенгә шулай. Мин Гөлназ Сәфәрова сезнең белән сау булашам. Яңа ялда